Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Жанға тие, туғарылып олмайсыз бір, санаулы бит һәр күні, сіз татарлар жырлашмайсыз, жылашасыз, шүкірлі. Қылыш білән яулағаннар әткен, иштің ишәсін, һәр қитғаның шикләрінің шикләріне шығып, шушы яу атырып туқтады. Яулан алдың бүйік дүнияның, тек ол дүния қанан тар қалды. Усал илләріне мен бұйсындырдым, бүйік илләріне мен бұйсындырдым, меңа бұйсынмаған растым. Biz de düştük tumak bilse, yüreğimle uçlarını alıp, diksin buldum beni tırtken. Alışacaklarımda yoktun sen hem kışlarda tuğan kuşsunan. Soruşundan kanat kalktı yürek, senin yılı, benim uçumda. Hem biz açtık tabiatın sırrı, bütün canlılar içinde birlikte. Bu yaratılına duyulay. Suya, demek, men kuş türden. Sonunda şu kuş bilen birge, düşlerime gelip kiresin, yaşa, yaşa, yaşa deyip, üstlenip, beni kuşka soğuşlasın. Karşarım, soğuşlarım bilen, vardı yanlı benim şarkım. Bu yastığı dünya ortasında yarı senaryo. Татарның күренекле шагыйре Зөлфәт Госман-улы Маликов 1947 елның 3 январында Татарстанның Мөслим районы Яңа Сәет авылында колхозчы гаиләсендә туа. Үз районындагы Үрәзмәт авылы урта мәктәбен тәмамлагач, 1965-69 елларда Казан дәүләт университетының татар филологиясе бүлегендә югары белем ала. 1969 елның апреленнән ул журналистлык хезмәтендә. 6 ел Шаян журнал редакциясендә. Аннары 77 елны Мәскәүдә СССР Язучылар берлеге каршындагы югары әдәби курсларны тәмамлап кайтканнан соң Республика Балалар газетасы Яшь Ленинче редакциясендә әдәби хезмәткәр булып эшли. 1983 елның көзеннән яңадан Шаянга күчеп, журнал редакциясенең әдәбият сәнгать бүлегенә җитәкчелек итә. Зөлфәтнең беренче шигъри тәҗрибәләре матбугатта студент елларында күренә башлый. 1968 елда 20 шигъри беренче кандыгачлар исемле күлмәк җыентыкка урнаштырыла. Язмышлар ярында исемле беренче мөстәкыйль җыентыгы исә 1971 елда дөнья күрә. Остазы Хәсән Туфан аның әлеге иҗат башлангычын булай дип бәяли. Зөлфәт шигырьләре тормышка тирән мәхәббәт белән сугарылган. Алардан яз кебек яшь тормышның хуш исләре, чәчәк исләре бөркелеп тора. Зөлфәтнең утлы бозлар, адашкан болыт, ике урман арасы, йөрәгемне былбылы чакты. Ходай сулышы китапларын укучылар яратып башала. Йөрәгемне былбыл чакты китабы өчен шагыйрьгә 2000 елда Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге премиясе бирелә. Зөлфәтнең күп кенә шигырьләре музыкага салынган. Һаман яратам, сагынуга дава юк икән җырлары халык арасында аеруча популяр. Зөлфәт Мәкерле Песи исемле беренче татар балалар операсының либретто авторы. Уршак театрында куелган Җен кызы, Ат өреккән төн, Гасырдан узын бер көн әкият пьесалары,
Галиәскәр Камал театрының репертуарында Зөлфәт тәрҗемәсендә урын алган юлбасарлар, тискәрегә авызлык, биюче спектакльләре әдипнең талантын тагын бер кат раслый. 1993 елда шагыйрь Зөлфәткә Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе дигән мактаулы исем бирелә. Зөлфәт 2007 елның 15 маенда вафат була. Хәерле кич, кадерле дуслар, хөрмәтле кунаклар. Чын мәгънәсендә халык шагыйре булган мәшһүр Зөлфәтнең тууына 70 ел тулуга багышланган әдәби музыкаль кичәбезне башлыйбыз. Һәр асыл шигырьнең үз тарихы бар дип язган Зөлфәт абый. Күңел тарихыннан мәхрүм шагыйрь, географиядан, тарихтан мәхрүм дәүләт ул. Бу сүзләрдә Зөлфәт абыйныкы. Йөрәк әрнүе сатылмый, аның бәһасе юк. Әдәм балаларының парламентларсыз гына кабул иткән конституциясе шигърият. Никадәр тирән мәгънәле сүзләр. Асыл шигырь догага тәңгәл. Исселәр дә, кылыч чапсалар да, юлыкса да юлда мең үткел. Шигырьле тел фанилыкка бәйсез, үлемгә баш бирми андый тел. Гамәлендә азат әдәми зат, амин тотсын яки шукынсын. Әмма сүздә шигъри куәт булса, ул сүз димәк, үзе бер тылсым. Шигъри сүзем минем, саф тылсымым. Авыр шақта сезгә кагылсын, савыктырсын, горур итсен берүк, кеше итсен безне бу тылсым. Кардәшләрем, сезнең җанда туган шигырьләрне әйтер сүз көчен ни өчендер Ходай миңа биргән. Өлешемә тигән көмешем, дөньялыкта яман сүзләр булмый, яман әйтүчеләр булмаса, булсын сүзем сүзләр шишмәсенә, сүзләр шылтыратыр кылаша, китсен сүзем фани бу дөньяга, йөрер юланың ак булсын, савыктырсын, горур итсен берүк, кеше итсен безне бу тылсым. Луиза Хайретдинова музыкасы, шигыры Ашкын кеше. Кеше булу өчен кеше күпме юллар үтәр. Ашкан кешем сине җирдә, юллар көтә, юллар көтә. Ашкан кешем сине җирдә,
көтә. Күкне ярып ұшқан шақта, янып düşse kırkın eğer, güneş yere bulup aytsın jirge besini haber. Bizne saklar dağlar, şaşkın jiller yattı dağlar. Dilek eşekine geçer, yollar kala, yollar kala. Geçer gün yollar öter, aşkın peşemsine girde, yollar köter, yollar köter. Aşkın peşemsine girde, yollar köter, yollar köter. Бүгінгі кешебізде затлы шиғырлары, асыл жырлары белән бергә Зөлфәт абыйның халык әйтеменә тиң күркәм гыйбарәләре дә яңгырый. Шулардан янә берничәсен сезнең игътибарга тәкъдим итәм. Шигырь тормыш юл. Анкеталарда, автобиографияләрдә күпме телисең шулкадәр алдашып була. Чын шагыйрь исә бик теләсә дә бүтәннәрне айрата үзен алдый алмый. Һәр шигырьнең асылы ихласлык. Зөлфәт абый чын шагыйрь иде. Бар булганы белән ихлас шагыйрь иде. Хәзер бирегә Татарстан Язучылар берлеге рәисе Данил Хәбибрахман улы Салиховны чакырабыз. Рәхим итегез. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар. Йөрәгемне былбыл шакты дип язды Зөлфәт. Аның шигырьләре татар халкының йөрәген чакты. Әгәр дә шулай булмаса, үзегез күреп торасыз, менә бу залны, аңа булган татар халкының мәхәббәтен чынлап та гасырлардан гасырларга узып бара безнең Зөлфәт абыебыз. Һәм киләчәк буында да аның шигърияте безнең халкыбызда, безнең халкыбызның бишек җырларына әверелеп, яңа буынны тәрбияләр. Хөрмәтле туганнарым, монда безнең бик күп кенә галимнәребез, язучы, шагыйрьләребез килде. Алда чыгышларыбыз бик күп. Алар әле барысында Зөлфәт абый турында сөйләделәр. Минем инде язучылар берлеге исеменнән бирегә килгәнегез өчен, безнең олуг шагыйребезне олылаганыгыз өчен һәммәгезгә дә олуг рәхмәтемне белдерәм. Рәхмәт сезгә. Сезне күреп күңел куана. Сезне күреп Зөлфәт абый өчен сөенәбез. Рәхмәт сезгә. İşimiz devam eder. Bir
күрүдә үк яраттым мин Казанны. Аның күпме гасырлык гарасатлар кичергәнендә, тарих вулканының кайнар лавасында утырганында белмидем әле мин чакта. Ак яллы дулкыннар өстеннән сиңа киләм Казан. Үземә ниндидер бер шәфкать ясе бүләк иткән кадерле китапны ачкандай, тетрәнә, беренче битләрен сабырсызланып ачам. Гаҗәеп бер китап икәнсең бит син, Казан. Bu sözlerini Zülfet'le bilirsiz. Müslüman Kazan'a ikkev kilip düştük. Urazmet Mektem'de okuyan sabahtaşım, ulaşak yazışı Ferit İlmi, hem min fakiriz. İkevlep yüzümüzge din dahilerini izlep gittik. Onun caniyelerinin kaç tirelere yaşayanları ku sıraştıramızdır köyünde güresin. Üretim yarışçilerde tabıldı. Aspirantlarına yaşatıran Tulay Trak'ın aslı batındağı Ette isnek tapmastır, avlak bir bölmesi bulup çıktı bu. Bunların ikisi de kitapka kaplanıp okuyun. Birisinin zor kitap astından suzulgan, ak, yonuyup baş giyen gövdesi, nek Tukay'ın uzun hatırladıydı. İkincisi dahi ise toza bedeni ölen demirçilik şirketli karavatka işilip yapkan, bişara karavatlı yengeçe satıp düşürgen. Ferit Hoşoğlu'ndan yütelegen bulutlarına tutundu hem bizning Müslüm divanalarına has selam sözünü aytırga buldu. Sen savgunalar mısınız? Karavatına izip yatıştı dahinin söze kıska buldu. Vaklanma bular bilen. Biz de öz kalıyız bittik bataştan idik, büyük başlı dahi 40 kiste. Ne işte? Gül kovuşturgan Ferit Toğun elden gerekmeyen nerseler yapıydı. Karavat astına çıkıp durgan Simadan kabarıp abındı, metelip gitti, Simadan'dan koklanan vasıteler hep çıktı. Müslüm yakındağına tiyişince koklana duran kazını görüp, Ferit, "Bekke Zülfet, Betlen yapmadı bitmedi, eserini kaldı. Vaklanmadılar bilen dedi. Dağında kırsıra gidip, sözlerli karavatını idenge hatta satıp düşürgen ikincisi dahi. Bugünkü günde şulaydı biz tanışalmay kaldık. Sonundan ne bildik? Silterli karavatını idenge satıp düşürgeni Razil Veli, ak büyük başlısı müderris Erlem Burgan. Hazır Gülüge Dağıstan'ın halk şairi Razil İsmailoğlu Veli. Teşekkür ederiz. Rahim ediniz. Razil abi. Hayırlı kеш, hürmetli millettaşlar. Bu idenge hatlı sıkılıp çıkan karavatta Zülfet'ler bek köp yatarga, bek köp etip kınlarını öpterge turun keldi. Zülfet turunda ne sesiler gelip ben bunda kirgeç uylana oturdım. Ağın turda bek köp silerge bulaşın ki biz anım bilen 1965 yılında üniversiteye kirgeç tanışıp gittik. Bir bölmede yaşadık, birinci katta, 27. bölmede. Benim bugün көңіліме келген ең бірінші ой Зülfet'in yoksunu oldu, müderrisinin yoksunu oldu. Bizge bugün нәрсе жетмеген dünyada bütün нәрселер бар şekilde. Kiyimlerimiz de var, tamağımız da aç değil. Hem lekin kişinin көңіліне нәрселер жетмей her vakitte. Mene her vakitte müderris жетмей, mene her vakitte Zülfet жетмей, mene her vakitte Tufan'ın müdürü жетмей. O bir mene kadar değil, ben bek köp kişilerge жетмей тұрғандар. Belgili bizim bugün günde bir köp mene degen şairlerimiz, yazıcılarımız, ediplerimiz var. Hem lakin bizim bir qaşanda көңіл türünden ketmey turgan ayrım bir şahıslarımız, ayrım bir şairlerimiz var. Zülfet bilen müderris ketkenden soň bizning edebiyat dünyası, şehriyat dünyası nindidir muayip kılgan şekilli buldu. Nindidir bir yolguzluk keçirdik biz köp derecede. Belgili bilen bugün çıgışta yasadılar, yaş şairler kile. Hem lakin baribir aytganimcha müderris jetmey bar tek şunsuna qo'ndıra, ular o'zlari ketsalar da ularning manga ketmey turgan, manga tatar dunyosidan, tatar edebiyatidan bizning ko'ngillardan ketmey turgan ijodi qoldi.
Һәм ул иҗат әле көннән-көн ачылагына барыр. Алар бездән үзләренең исән вакытлары ерагая барган саен, аларның иҗатлары безгә һәм безнең халкыбызга көннән-көн якына барыр. Чөнки ул искиткеч зур иҗат. Әгәр дә сугыштан соң иң зур шагыйрьләр кемнәр булды дип сорасалар, мин һичшиксез аларның берничәсе арасыннан Мөдәррис белән Зөлфәтне атар идем. Һәм алар сугыштан соң гына түгел, гомумән безнең татар әдәбиятында иң түрдә урын алырга тиешле һәм инде урын алган безнең әдипләребез, шагыйрьләребез. Зөлфәт дә безнең бик мәзәх хәлләрдә булды, кызык хәлләрдә булды, гыйбрәтле хәлләрдә булды. Әйткәнемчә, без бер бүлмәдә яшәдек, Рафик Юнус, ул, аннары Фәрит Гыйльми, һәр вакыт безнең янда иде, әле генә әйтеп үткән Фәрит Гыйльми. Гомумән мөслим кешеләр, алар аерым бер холыклы кешеләр, алар бөтенләй бүтән районнардагы, бүтән төбәкләрдәге кешеләр яшамаган. Аларның күңелләрендә ихласлык күбрәк шикелле, аларның күңелләре иркенрәк шикелле, аларның сүзләрендә, телләрендә бер йомшаклык бар. Һәм Зөлфәттә билгеле йомшак дип әйтмәс идем, әмма ләкин аның әдәбиятында, аның шигырьләрендә, аның иҗатында ниндидер күңел җылылыгы бар. Инде билгеле ул шактый гына усал шигырьләрдә язды, анда татар язмыш турындагы шигырьләрдә һәм балаларның кешенең күңеленә барып җитә торган шигырьләр. Зөлфәт минем өчен бик якын шәхес һәм шагыйрь булу өстенә ул остаз да булды дип әйтер идем. Чөнки ул шул хәтле укымышлы иде. Мин аны шаккат айдым, аның дөнья әдәбиятын, рус әдәбиятын, рус поэзиясын яхшы белүенә. Минемчә, аңа бу укымышлыкны, китапка мәхәббәтне аның остазы Әрәлиев Каташ яктыргандыр. Һәм ул гомер буе китаптан аерылмады. Ул иң беренче булып француз, испан шагыйре Гарсия Лорка белән мине таныштырды. Мин шуннан соң испан әдәбиятына кирип киттем. Ул француз язучыларында, француз шагыйрьләрендә, инглиз шагыйрьләрендә яхшы белә иде. Ondan sonra bizning onun bilan şaxtay gana ağır xalda qalğanlarımız da buldu. Indi barımız da biləsiz, bu haqda biz yazdık da, söyledik de. 1968 yılda Tataristan yazıçları qurultayında biz şaxtay indemeler de taşlagan edik balkondan. Anda Zülfətnin to'ra qatnaşı var. Men Moskvada qaytgandan so'ng biz başta 8'da qurultayda söz so'ragan edik. Әмма ләкин безгә сүз бирмәсен әйткәннән соң без Зөлфәт белән икәү утырып, шушы булачак листовканың, булачак индемәнең текстын язган идек. Икәү Зөлфәтнең почерки бик матур, мин әйтеп тора идем, ул яза иде, төзәтә иде. Шуннан соң biz студентларны җыеп, Зөлфәтнең авторитеты бик зур, ул бер сызгыру белән 20-30 студент җыелды. Һәм без менә ул вакытта машинкаларыбыз юк әле безнең, менә шушы индемәне бергәләп үчтереп язып, төне буе 200-300 дәнә булды микән? Икенче көнне без аны хәзерге Тенчелин театры, Камал театры балконыннан Зөлфәт белән икәү, тагын өченчесе Мирза дигән җегет иде, ыргыткан идек. Шуннан соң инде Зөлфәткә университет белән саулашырга туры килде. Мин Мәскәүгә китеп барган идем, мине Мәскәү коткарып калды. Шулай ук бер 3 айга стипендиядан мәхрүм иттеләр дә, шуның белән бетте. Шул мондый гыйбрәтле хәбәр күп булды. Без аның белән бер этажда, бер катта, ул чаянда, мин ялкында зур еллар бергә эшләдек. Без көне буе бергә идек, аралашайдык һәм көн генә җитмәй, эштән соң калып, анда инде тагын да матуррак итеп әңгәмә кыра идек. Анда безнең әңгәмәбезгә Фаил Шәфигуллин да кушыла иде. Ризан Хәмит та кушыла иде. Анда инде без төр ортасына диярлек ялкынча, яисә чаянда утырып, нинди генә сүзләр сөйләмәде икән. Бер кызык кына хәлне сөйләм, шулай утырабыз. Зөлфәт, мин Фәннур Сафин, ишекне бикләп куйдык инде, чөнки бер кемдә кермәсен безнең бүлмәгә. Бер заман астан ишек астыннан бер кәгазь килеп керде. Фаил Шәфигуллин безнең янга керәс килә икән. Мин Фаил дип язып куйган. Нәрсә эшләргә без бар бер шәйән җегетләр, улар белән шаярып яшәргә кирәк. Мин Разил дидем дә язып чыгарып җибәрдем ишек астыннан. Шуның белән шул булды, без белән шулай кил шаярып, кил мәзәк белән яшәдек. Идем лагере, Волга лагерында да булдык без. Зөлфәт белән без заманында Мәскәүгә укырга китәргә бергә хыялланган идек. Фәрит Гыйльми, Зөлфәт, мин. Әдәбият институтына. Ни сәбәптәндер Зөлфәт шигырьләрен җибәреп өлгермәдеме? Ул бармады, әмма ләкин ул барыбер берничә елдан соң әдәби курсларга барып Мәскәүдә укып кайтты. Моны мин ишә әйтәм. Чөнки ул Мәскәүгә 2 елга укырга килгәч тә, аны инде бөтен Мәскәү даирәсе белә башлаган иде. Әмма аннан Мәскәүдә әсәрләр дә басып чыкты. Гомумән Зөлфәт турында бер туктамыйча мин көннәр буе, атналар буе сөйли алар идем. Чөнки ул искиткеч кызыклы шәхес иде. Ул шагыйрь генә түгел, ул чын мәгънәсендә бөтен дөньяны иңләгән шәхес иде. Ул дөньяның әдәбиятын да, сәнгатен дә, халыкларның тарихын да, милләтләрнең кайгыларын, борчуларын да үз күңелен аша үткәргән искиткеч әйткәнчә олуг шәхес иде.
Biz әлі келешекте yıllar ötken sayın Zülfet'le nıgırak koşarız, onun icatına tağında nıgırak yakınayırız. Mine şunu ispatla bugün bunda alma düşer urunda yok, zal, şağırım tolu Zülfet'ini sağınıp gelgen. Hem biz ömrümüz boyu Zülfet'ini sağırıp, Zülfet'ini zorlap yaşasak idi. Rahmet sizge. Yaprak düşkəndi yolğa, yaprak düşkən. Aşık qansın sen tutuşqış, aşık qansın. Ömrünün şiirində yaşamasdan, iki ömür yaşayan kul taşı kansın. Ömrünün şiirində yaşamasdan, iki ömür yaşayan kul taşı kansın. Tamasın ortamdan indi paraşına, diyesi cildinden indi yalana. Silküdesin sonbaharın yapraklarını, minsiz gelip tırfı baştı
ben şimdi üstünden doğan yavrudan tüzende uçucu geçtiğiyle gel, şiler, yakşı, kuvvetler, yakşı örneklerimiz. Şimdi bizim avul satmalarında oğuldan birini bulmagandır. Biz dünya paylaşıyoruz. Bunun tepkilerinden dikkat, dünyayı başka türlü dünya pas bulmagan şeylere yaradır. Onlar başlıyor, yağı bilen, Kaydır yağı bilen havaylar geçinin, kaydır yağı bilen Japon paylaşıyorsun, Kutay paylaşıyorsun kadere katırgan, şimdi kan tarafı olurlar bilen, türlü ürünler bilen bulunca. Hatta bu yeryüzü bir bakalgan uyarma kulturlardan, ritmusun, yaki irikli kulturlardan turgan, türlü formlar bilen, şuarlangan, türlü sözler bilen bağışıkılgan, yeryüzü yapılırlar. Hazırlanın. Hangi hayat onları da onun sizlere hatırda kalkan, onun olan kitabını kırkızıyla ekspekti durumunda sizge Türk illerinin Türk payıyla kırkızıyla kontrolü. Hem izinin boşlanma yoluna, birinci sözlerine koydu, izin sokaklarına bırakın. Bu vakitte o birinci evresinde 20-25 yaş arasında bir kitaplık ballar var yaptı. Bu ballarla bizim Tatar sürümünde, Tatar sürüyesinde zor vakıyalar oldu. Mesela şimdi ballarlarından Yıldız ballarısı bilip, bu asırlarda, bu asırın başlarında Padan'da hava sürümünde yörük topukları olan. Hem kısa, bu vakıyalar akan bu felsefi bunu yetiştirir. Bizim halkta, bizim yıl halklarına, bizim halkta yıldırıp bulup birleştirdiğine bir sağlık kalıran bizim de bu felsefe şimdi ballar verir. Şimdi Tuğuş kimisine bağışlamış ki ballarısı, larının içeri, kulsuzlarının içeri bunlar ballar. Bu mesleği ballarla beraber bu fikir Tatar Odası'nda bu vakılardır. Oh,
көмеш җырлар, елларның да аргы ярында, чыдар микән йөрәк ахырыгача, җырлаганчы шуның барында. Беренче җыр илем турында ул, олы юлга дәшкән җырдыр ул. Йөрәк кадәр чәчәк бөреләре, тирбәләшеп торган карыдыр ул. Ымырылдык тормыш ішінәбіз, сабан тұйы атлары сыман. Майдан кирәк бізге, майдан кирәк. Біз бит күрәшчілер сатыннан. Шығып басты, нәп ұрттаға басты. Көрсін заман кімнәр шыққанын, күрәшірбіз тілге жүргенше, билін сындырғаншы дұшманның. Сынды билләр, мавитлар сынды, инса аша сілді батқаншы, қысты Мұса, қысты дұшман билін, ақ сүргісі қанға батқаншы. Біздің бұлда шул сүргі бүгін. Бұл күрәшчі халық білгісі, сүргі таза, ғасырларыны кешкен, күрәшшінің керек жиілгісі. Қымырылдық күрәш ортасына, сабан тұйы атлары сыман. Біздің майдан шаулы планета, біз бит күрәшшілер затынан. Шақырылмаған құлақ, желдірді ол дала атларында, күслә шертіп аю етті, күрәш білән биекліктер алды, заманына лайық биеклік, дастаннар аның урта кібік, жан яулаған, алға күшінген, шақырылмаған қонақ болып үткен татар дұшман үстінен, шақырылмаған қонақ болып кірген зимниларға, перекопларға, шақырылмаған қонақ болып кірген Паулус қашып ятқан йұртларға, шақырылмаған қонақ болып кірген яман қонақ болып Берлинға, шақырылмасара отырған ол іздән артындағы орынға. Дос күтәргән ғази нұрлар үшін, күтәргән үз илі үшін, күтәргән туған илі үшін, күтәргән үз илі үшін. Тәзләнуне білмей татар халқы, дұшманнарын жерге яттыра. Шақырылмаған қонақ татардан да яманырақ билер. Хақтыр да, өзінен яманырақ татар, дұшман барда жерде, үш барда. Шақырылмаған қонақ дұшманларға, көтіп алған қонақ тұсларға. Сізді табыны Уразбек мәктәбендә оқыған елларын искә төшереп язған «Юл өзігі» деген бик мөкаммәл шигырендә мондый юллар бар. Біз өметсіз идек ул елларда. Яндык, гашыйк булдым, саташтым, безнең адашкантын кара якта шигырьләрен укып каташным. Аксакал да иде безнең хәлфә, һәм егет тә, кызлар сөйде ул. Безнең өчен хәлфә иде ул. Төнне әйбәт шигырь яза алса, хәлфә түгел, хәтфә иде ул. Хәзер сүзне Зөлфәт абыйның хәлфәсе, остазы Татарстанның халык шагыйре Рәдиф Гадашка бирәбез. Рәхмәт итегез. Елайсың, неге еларға, елама, керек түгіл, юқса бит ир егіттері, шау темір керек түгіл. Деп бүгін өз-өзіме қабатлайым. Бүгін Зülfәтнің ғаиләсін, балаларын, ұнықларын көргәш, оның яқташларын Мүслим районынан келгендер кешігітлеріне көргәш, һәм нәқ Зülfәт исән заманда бірге шигъри кешеләрдә, әдәби кешеләрдә гүрләгән, шаулаған елларның истәлеге булып, шуларны хәтерендә саклаған замандашлары тора бүген. Ничек күз яшьләре бүген чыкмасын ди. Biz бик бәхетле бер чорда яшәп алдык. Бу заман шигырьле чор иде. Зülfәт заманны да бәхетле фәлән категориялар белән түгел, бәлки шигырьле,
дип атап калдырды. Безнең ул шигырьне бүтән халык укганда, заллар тулганда, кичәләрдә ул вакытта Хәсән Туфан да исәбендә, Сибат Хаким да, Нури Арслан да, Илдар Юзефләр дә, һәм менә мөдәрисләр, башкалар, Харраслар, Мөслим ягыннан күп Шамаис Гамбәрләр, барысы да исән иде. Һәм Батулла оештырган актерлар йортында кичәләрдә biz шул шигъри дөньяда бергә кайныйбыз. Мәскәүдән Бразил кайтадыр иде. Яңадан килеп кушылган Роберт Миллиннар, Марсел Галифләр килеп кушылды. Башкалар искиткеч матур шигырьле дөньяда яшәдек без. Менә шуның бәхетен бүген яңартты ул кичә. Мин Зөфәт Зишән чакта аңа башлап «Ике урман арасы» дигән шигырь язган идем. Соңыннан ул китап исеменә дә куйды. Ул «Ике урман арасы» мөхәббәт тарихын язган булса, бүген инде без ике дөнья арасы җигендә турып, Зөлфәт белән сөйләшәбез. Мөдәрис белән, Наис белән, Харрас белән һәм тагын шундый кешеләр, шундый шагыйрьлар килер микән дип киләчәккә мөрәҗәгать итәбез. Бир тагын Мөслим ягы Зөлфәт кебек шагыйрьне. Безгә бүген исәннәргә әнә шундый зур шагыйрьләрнең йөген дә алып, әле киләчәккә барасы шигъри дөньяны, шигырьле дөньяны елкәгә салды. İkinci jır Әни турында. 10 000 еллык моңлы кидер ул. Бу җиһанда җанны җылытучы бердән-бер өй, изге өйдер ул. Mərhumə ənkəyə başlanışır, Əli yolu. O konuda uğrak sağlaydı. Son konuda uçmacılısı. Mişke ile kulabı kullarda, uklanla, çilek kırısı, şigu şiger gülmek gücüne, gerçek şekli boğamıyında, Bokor şiklöğü, olarızın selerger saban suyunda, kullarını hatırlıydı. Min olarga yaşayın yalışır, on konuda uğrak sabrıdı, son konuda uçmacılısı, analarının ortak dini var, ortak kodeksi, zakonu. Şol zakonunu barı kabul ettin sen, o yavşan tatar kadını. Bir hikaye, benim hatırımda burunlu bol bulup yalara, sigarinden ferman aldan gidip Ali'sinin başını çalana. Yine süsen, Ali'nin başını sarayıma getir, ey yigit! Gelgen çapta, saray basmışında canılgan bir başı sürülür. Baş, temeretten taş gidenge, yaptı mermer sarayları, ona tırget gibi su çalına, sabrak mı, terin kim gelir. Hatırımdan çok dikkat. Analarının ortak zakonu, şuşu dinge işit tanımın yol şans bir tutar kadını, bunlarını hatırlayın Ali, malgayını uyup uçuna, bu tekrar kılar idin, kişilikli yoluşuna. Git ki, anar idin bir mizgilge, senin rövüne yalışır. Bu konuda, Murat sabrıcı, son konuda uçmacılısı. Минем улым Яңа Сәйит оҗмахның үзенә ди. Өндә күргән төш шикелле бу. Иң яхшы шигырьләремә авылым һаман саен хуш исле болыннары, былбыллы таңлы урманнары белән килә дә керә.
Шилләдә коеп явырга кабарынып килгән мул яңгыр болытларының һәммәсе дә газиз авылым Яңа Сәйиттән үзлеп килгәндәй, йөзеп килгәндәй тоела миңа. Азан тирәсендәге борынгы су юлларына карыйм да, үземнең Яңа Сәйит авылы түрендә урман ышыгында шилтереп яткан кыргылты инешен күз алдыма китерәм. Галәмем тагын Яңа Сәйит тарафларына кайра. Шул алсу киңлекләрдә уйнаклыйсы килә аның. Татарның жыр бәйгесе лауреаты Мөслим кызы Гүзәл Галиева. Сүзде табыны якташлары онытмый, әле күптән түгел шагыйрьнең туган авылы Яңа Сәйиттә сүнмәс дәрт ветераннар клубы ветераннар чыгыш ясаган. Мөслимнең үзендә
исемле дә Зөлфәтнең юбилеена нисбәтле әдәби-музыкаль кичә булып узган. Әйдәгез хәзер бирегә шагыйрьнең якташларын да шигәне. Татарстан Халыклар Ассамблеясының Мөслим районындагы вәкиллеге җитәкчесе Рушад Җәүдәт улы Солтанов, Татарстан халык язучысы Фуат Садриев, шагыйрь Мөҗәһид Әхмәтҗанов, Зөлфәт исемендәге яшь иҗатчылар клубы җитәкчесе шагыйрә Лилия Садриева, Татарстан язучылар берлегенең Шалдагы оешмасы җитәкчесе Факил Сафин. Бирегә рәхмәт итегез. Hürmetli kazandılar, Tatar edebiyatın hem sanatın yaratıp yaşayışı aziz milletteşlerimiz, bugünkü şarada katnaşkan hürmetli konaklar. Müslümanların yine tugil, Tatar halkının danın şiir dünyası bilen Iraklarga taratkan özünün ütken tilli poeziyası aşağı. O'tganimizni, bugungi kelajagimizni to'g'rida o'ylangan Zülfetning tug'an yog'idan, Sayyid o'rmonlaridan, Bular bulunlarından, Yemli ık boylarından, Müslim rayonunun rayon soveti başkarma komiteti isminden, rayonumuz başlığı Ramil Hamzaoğlu Mullin'den hem barlık Müslümanlardan sizge kaynar selam alıp geldi. Zülfet bütün canlı bilen icat etti. Halkımızga bay miras kaldırdı. Şol mirastan bu Yürek isimli şiir takdim edem. Sütüp varimdavlarını can dirtlep, titrep gitem. Barısında kütergeni şoşu bir yürek iken, şoşu bir yürek labasa, gel tuzgı şualana, uşaklar bulup sünede, uşaklar bulup yana. Yürek berem, can kisegim, dibeytu yukkam elle. Rahmet yürek, kıtkardın sen, mini ağır hallerde, şuşu bir yürek labasa, hakkım da, günahım da, yılmaytkan nurum da benim, men yılatkan ahım da. Yüreğim, ey yürekkeyim, kızganmadım ben seni. Sağatım sukkaş, sen beni biraz kızgansan idi. Zülfet, Recep'te kızık, boy, ruhlu kişiydi. Seyir yapları da var idi. Dik ciddi şartları da var idi. Ben ömür boyu gözettim. Bir koşan da ol don şöhret ortasından şapmadı. Siz bana şahit kazandılar. Şairler donunu yaratsalar da. Ol kitaplarında küttürüp güne çıkardı. Özünün kim ikenligini bileydi. O indi bakatsız, özünün edebiyatta kalasın, halk kumulunda kalasın, hiç şiksiz duyup yaşadı. Onlar bile razı etti. Zülfet sızgırsa, sızgırgaç varsa jıyıldı deyip. Buna bizge de bugün Zülfet sızgırdı. Onun ningidir obrusu var idi. Buna miskinge koydup kırık. Meyinde o vakitte kübrek kırık sederşen vakitlarda. Onun koyduğunun indi redaksiya turuna ilkeş sizyesin. Buldan kalem tüşe, kırık işin toşlana, hem bülmeye kirip birinçelini tutuga, tege magnit, timir valşıklarını jıygansıman, şunduk kişi jıylar. Koyan bileler anı, koyan iştilev eytip olmayı. Hem yite şiir oku. Mine ul şiirlerin okuyan vakitte en ciddi vakitler var. Onlar indi şey yaptı ona. Zülfet'nin onu iskirtiş hatırı, tuttavsız kızıl haller söyleyip, hem biz ona buysanıp, onun tilerini ezerliyoruz. O ondan faydalanabiliydi. İlkelete de bileydi özünü.
Менә көне бойы шигырь укылган, сөйләшенгән, каядыр барылган, инде кичтә үткән, төнге 10 җиткән, төнге 1 җиткән, 2 җиткән, Зөлфәт тора да, мин Яңа Сәйеткә кайтырга телим. Зөлфәт кара буран бит. Кыш көне юл булмаска мөмкин. Ләкин Зөлфәт бирешми. Без аңа транспортны да табайдык, илтеп тә куяйдык. Менә шундый Зөлфәт иде. Инде аның поэзиясе турында бу кичкенә кичәдә, кичкенә вакытта нәрсә генә әйтеп булыр. Шулай да бер сүз белән әйткәндә, аның һәр шигыре менә bir энергия юморламы кебек. Миңа шулай, энергия юморламы. Иҗаты, бу бит иҗаты ике канатлы. Беренчесе кешеләрне үзебезнең табигатны үлеп ярату. Икенче ягы, менә бу җәмгыятьтә гаделсезлекләргә, татар милләтенә кылынган җәбер зулымнарга аның йөрәгеннән кан тамай, бәгъре телгәләнә. Менә поэзиясын тикшереп карасак, шушай бер ярлап ята. Һәм ул шушыннан котылу өчен менә без бик яратып куллана торган гаҗәеп метафора таптык. Җыланны сайратырга, сандугачлан йөрәкне чактырырга. Менә бу яңа гармония эзләү тормышта. Менә Зөлфәтнең поэзиясе бүген яши, һәм ул яшәячәк, һәм ул менә шушы безнең дөньябыздагы яңа гармониябезне. Шагыйрь Зөлфәт күрүчәк булса, остазыбыз Мөхәммәд Нәфис Томанлы таңда назыйна җиргә, әйтерсең сыер бозауын ялый. Худайның изге сәгате инде, уҗымнар шыта Мөхәммәд абый. Азаплы ләззәт, ләззәтле газап, жылы тутактан бәришкә аша, Худайын берүк ярдәм итәргә, җир уҗымланган мәлләр лабаса. Яшәүнең сире ачылган мәлләр, тик крестьян гына сизенә моны. Сискәнә җирдә уҗымнар түгел, фани дөньяның мәңгелек моңы. Безнең бетүләр шушы микәнни дигән шикелле күңел ут йота. Тынычлан әдәм баласы дигән. Мөхәммәд абый уҗымнар шута. Йөргән җирендә, хәтта күрендә уҗымнарга күз саласы килә. Игенен шәшкән бер крестьян булып, басу түрендә каласы килә. Шул басу түре бардын яң синең, бардын яң шушы уҗым бит инде. Тургайлар диктер, шазләнеп, кайдасың үзе, диләр шикелле. Исә дә исә уҗымнар җиле. Вакыт алдында без һаман сабый, күрешсәк анда, сөйләрмен таңда, уҗым шытканын Мөхәммәд абый. Мин Зөлфәт абыйга шексез рәхмәт кылып яшим. Ул минем беренче шигырьләр җыентыгыма Фатиха биреп, мондый сүзләр белән башлаган. Шигырендәге ике юлны укыгач йөрәк төртелеп китте. Эй, Мөслимә, язларың челтерәй, кышларың буранлый, көзләрең саргая, миннән башка, минсез генә. Туган якны төреп, кинәндереп, илаһи бер назлы төсмергә, яшәү дәрт өстәп кешеләргә, өр-яңа яз килә Мөслимгә. Әйе, Мөслимгә бар дөньяга язлар килә. Зөлфәтләрсез, кармасларсыз, мәисләрсез генә. Ләкин аларның рухы, аларның җаты Мөслимлеләр күңелендә мәңге яшәр. Чыннан да без Зөлфәт абыйның исемен мәңгеләштерү максатында 2008 елның 4 апрелендә
Яшь иҗатчылар клубы оештырды. Зөлфәт исемле яшь иҗатчылар клубы безнең бик актив эшләп килә. Балаларның иҗаты матбугат битләрендә басыла. Без аларда бик еш очрашып торабыз. Алла бирсә, Рәдиф абый әйтмешли, киләчәктә әле Зөлфәтләр чыгар дигән өмет бар. Алла бирсә. Зөлфәт абыйның үлемен ишетеп, Казанга барганда язылган шигырем белән чыгышын тәмамлыйсым килә. Шагыйрь үлгән диләр. Аваз бирде бөтен җиһан, күкләр, җир шары. Кая илтик, кая урнаштырыйк, изгеләрдән изге бу җанны. Чарасыздан үксе бүрсәләнеп, тәкрарладылар тоташтан. Аның җаны бит күптәннән инде халык җаны белән тоташкан. Шагыйрь үлгән диләр, дөрес түгел, һич ышанмый, кабул итми аңым. Аваз бирде күкләр, бөтен җиһан. Ничек алып булсын халык җаны. Бу хәл 1970 елның бик матур җәй көнендә булды. Без Казан шәһәрендә укып ятучы муслим студентлары, бер төркем студентлар самолет белән Мөслимгә кайтып төштек. Үзәк юл белән барабыз, җиттек мәдәният йорты каршына һәм туктадык. Шунда Зөлфәт миңа әйтә: "Синең кураең бармы?" ди. Әйтәм: "Бар. Менә монда баста тәфтиләүне уйна. Ә мин Тукайга багышланган бер шигырь укыйм." Мин дәрт итеп киттем. Ничек инде көпә көндез урамда көтелмәгән җирдә курай уйнарга кирәк. Юк, әйтәм, Зөлфәт булмый. Зөлфәт инде минем каршылык күрсәтүемә якында килмәй. Ул әгәр минемчә булса Зөлфәт буламый. Аныңча булды. Мин тоттым да курай уйный башладым тәфтиләүне. Зөлфәт үзенең шигырен матур итеп, шын шагыйрьләрчә кулларын булгый-булгый матур итеп сөйләде. Үткән-сүткән халыклар безнең янга туктап, безне тыңлап тордылар. Алар нәрсә уйлагандыр, мин белмим. Ләкин менә шушы мәл минем йөрәгемдә буңгысы күңелгә яшәп килә. Тукайның рухы бу көнне бик тә шат булгандыр. Ә менә бүген инде 47 ел вакыт үтте. Зөлфәт янына басып уйналган тәфтиләү көе бүген Казандагы барлык халыкка, Зөлфәт иҗатын хөрмәт итүчеләргә, мөслимнәрнең олы сәламе булып яңгырасын. Бүген бу чарада катнашучыларның һәрбер чыгышы Зөлфәт рухына дугалар булып барып ирешсен иде. Bu çeşeklerimiz Firapamızga ihlas ünlümüzden zor rahmetler edip Müslümanlardan. Hazır sahne türüne şair Rıkail Zaydullah'ını çağırabız. Rahim itegiz. Bakalım. Zülfət abi turunda köp hissiyatlar sizə bulaydı, lakin Ləbib mənə etdi, sənin şiirindən oxudu dedi.
herkemin özünün yaratkan obrazları bular. Mine Zülfet'in icatına tulayım, yüz salsam, anda büyük küp sandıgaçlar, bulgullar. Mine şu şehirde sandıgaçkan gerek durumda. Sayravına huşum kitip, tınlap tırdım minirten. Bu tabiatının gereği sandıgaç tügülüm iken. Küklerge açtı köngülüm. Şul mıngarga sarılıp, sayrap üle sandıgaçlar, yürekleri yarılıp. Yürekke kumran şekilli sayramaşı kit indi. Şuşu sayrovların bilen ütüresin bitindi. Qaydan kilgen sina bumum, tımşıgın kemiş buğay. Tımşıgın kemiş bulmasa, sayramaz idin bulay. Anlar için il şaklığın, kaygıların, yazmışın, tik bir tapkır tınlağı jite, şu ilinin sandıgaçın. Tabiat mina sandıgaç yazmışı bilse eğer, sayramaz idim minisin, sizin için sayramaz idim minisin, sayramaz idim minisin, sizin için bu yüreğim arıgançığa kadar, yarılgançığa kadar. Şundan da yüreği yarılıp dünyadan gitti. Hem tağın devam ediyor üzümün bir şiirini okumakçı olan min Zülfet abini jirlep kaytkaç yazgan edim bu şiirini bu 7. mayda. Anda bir seyir, bir vakıya oldu. Mine o mayayı sandıgaçlar sayılı türlü ziratta hem Zülfet abini şahirini jirge indirgende sandıgaçlar tınıp kaldı. Bilmeyim alaşından tınıp kalgan, valla benim kulağım tıngan mı? Çünkü anda Reşit Zekiyev bütünlük kuştan yazıp yığılgan idi. Çalıp Çayan'ın baş makariri Zülfet abi bilen uzak yıllar işleyen kişi. Mine şu şiir. Biz şairini uzattık bugün. Yeneşede bilmeyim kaydadır ziraat kuvakları içinde şut kilip bıl sayradı. Kuşuldular ana bütenler. İyi özdirip alar mın tüptü. Sandıgaçlar avazı bilen güz yaşımını yırtıp intektim. Yangıradı, mınlı, ahengli, Kur'an sözü şulçak. Tınına, tındı zirat. Kündü kibarlık, kışıt uylar sündü kınında. Kaldı barı canda, mın, sağış. Gireyünge baktım mın aşa. Hemmemiznin gımır sukmağı, gımır yolları şuşu sukmaklarga tutaşa. Hayatımız zirat tınlığı. Bizege biz matem gülleri. Şairlerge yasin çıkkanda sandıgaçlar tişbitillerin. Hoş bul şair, büyük yalgızlık. İndi men gemında kalasın. Senin bilen birge kümdük biz. Bılbıllarının susu, avazı. Zülfet şakirtlerinin yana birisi şair Gazinur Murat. Zülfet, tuğan dilini ıştal itişiler. Jiv-jimirtip beyram itkende, gaziz süske, ulun kovasına, divenlerde balı. Ütkende, kevi yuvanda, süzne yuvan dirler, sobilarınızın uyatsız. Sinden mehrum olgan işingine monsterluk olar, iyatsız. Bizden başka kim gayipli bulsun? Boşka düşken mındığı ganlıktan biz
су сибеп үстергәнгә күрә гөрләп үсте рухи гарипләр. Шәп ынтылдык мәгәр бөтенлеккә, шул ынтылыш безне җилкетте, туган халкын ыштыр иткәннәргә галип йорты аша. Шак җитте, алматуры тирәләрен айкап, имансызлар бәйрәм гөрләтә, ваемсызлык һәм сансызлык өчен тарих бездән шулай түләтә. Кулларында кастет уйнаганда телдә маткына, и туган тел, коткар син аларны, шыңгылладан чыгар яктыга. Халкым яна, ап-ап күлмәкләрдә, исәндер бит халкым куәтен, һичбер тапсыз һәм нахаксыз килеш, җил фәрдәсин җилдә, туган тел. Üçüncü jыр сөю турындаdır. Мең яңарган иске моңдыр. Яшәү өчен, шиксез дәвам өчен һавадыр. Сихри тындыр. Шагыйрь Рүзәл Мөхәммәтшин Зөлфәтнең мәхәббәт шигырен укый. Төнге поезд. Пассажирлар йоклый. Йокы бирми миңа бер агай. 4 аю мин алдым минекәем, гәрчә үзем болай сулагай. Мин простой, шигырь-фәлән язмыйм, министрга түгел. Әлегә мин Акбашка һәм Такташка гашыйк, җаным белән гашыйк Җәлилгә. Мин утырсам урындыгысына, мин бисәм өрлек сыгыла, пычак белән мин аюга барам, кабыргалый бәрәм егыла. Синенекәш салып җибәр әле. Иснәп җибәр аннан бүрекне, төшмибез ич кеше кесәсенә. Без бит шуның белән ирекле. Кружкадан син курыкма инде, рюмканы мин гомер сөймәдем. Чатлык кызый кебек, кысып тотсаң шертләп сынар сыман сөяге. Эшлим дә мин, умыр бакча алам, аннан салам инде җай белән. Бер мин генәмени, күпме ирләр яши белгән шулай, җай белгән. Кырыс, тупас диярсең син мине. Ә син аңлый алыр идеңме, аю кебек таза шушы ерне, аягыннан йыккан сөюне? Юк, син аңлый алмас идең. Студент син, кефир малае, ак кулларын кара ничек тоткан, кружканың яшел калайын. Ха! Үзең шигырь язасыңдыр әле Такташ калыбына дыңгычлап. Минем сөю турысында менә. Шигырь язып кара бер очтан. Беләсеңме, кемне яратам мин? Пекарняда камыр изә ул. Ире дә бар. Көндә сугышалар. Ирләр кыйный. Хатын түзә ул. Мин җир йотсын, аңа тимәс идем. Ә ул хатын шуны аңламый. Балерина сыман гүзәл сынлы. Дөньяда бер матур. Алдамыйм, энекәш. Кара күзләренә бер карасаң иде син аның. Миллион яртың читтә торып торсын. Малы кырсын фани дөньяның. Юк. Китми бит. Китми шул иреннән. Ярата ул аны, сволочь. Спирт эчкәнең дә юктыр әле. Суганлап эч шәкерт, сулап эч. Миңа чыксын иде ул кияүгә. Сарай салыр идем мин аңа. Юлларына кләм җәяр идем, ханша итәр идем дөньяга. Мин аюга пычак белән барам. Көч-куәтем шөкер Худайга. Тик мәхәббәт көчкә бирелми шул. Кыш күп төшми җимгә, бодайга. Эх, кырыс, тупас диярсең син мине. Ә син аңлый алыр идеңме? Аю кебек таза шушы ерне, аягыннан йыккан сөюне. Şairler Atamizə Müslümova birində dalda otura. Elə biz anın bir matur iştirakli xatirəsini yamartıq hələ. 1974 yılının may axırı.
ВЛКСМ өлкә комитеты иҗат белән шөгыльләнүче яшьләр өчен Волга яшьләр лагерында семинарлар уздыра иде. Без яшь рәссамнар, композиторлар, артистлар, шагыйрьләр бер автобуска төялеп Волгага кузгалдык. Бүгенгедәй күз алдымда рус яшьләр театрыныклар булса кирәк. Тачанка дигән җырны җырлый гына башлаган иде. Безнекеләр көчле тавыш белән Зөлфәт сүзләренә язылган "Һаман яратам" җырын күтәреп алмасынмы? Тачанка әллә кайда күмелеп, югалып калды. Юл буе гомер бер генә сөю мәңгелек дип җырладык. Мәхәббәткә таландык. Безнең арада Батулла, Фаил Шафигуллин, Гәрәй Рәхим, Шәмсия Җиһангирова һәм Зөлфәт үзе дә бар иде. Sakine canında eğer yetilse sina kurtuluş haber bilgen yoktan yırattan ışana gülme aman yaradan aşıra gülme yalnızdan saklan aman yaradan aman yaradan yıldızlı ayaz tügenine eğer ağır batılar koklop isteler karşı iskencil aklansa tanıra mağrur sinegene tiksin canında bir şeklime sağış kamında canında tiksin tiksin canında. Sakla siyüne kaplama ölür Allah hislerini vaklama ölür uzarla merler akan su göbek ve merlerine Süyümen gerek uzarla merler iskencil göbek süyümen gerek süyümen gerek süyümen gerek süyümen Sahnede Zülfet abinin dostu, şagirdi, şair Labib Liron. Миңа Зөлфәт абый белән Яшьлинче дигән газетта, Яшьлинче редакциясендә эшләр насыйп булды. Бу кичәдә
Şoşa yaşayınca gazetesinde işlev epizodun hem sayanda işlev epizodun söylep gitmesek bir dürüst bulmasıydı. Yaşayınca o'zi bir mektep buldu bizning jurnalistlar hem bizning şairler, edipler için. Bunu şul matbuatda işleyenlerde hem şul matbuat bilen aralaşkan kişilerde eyte ola, rastlay ola. Men işleyen çağda bizning Zülfet ağabeyler birge işleyen çağda baş muharrir Roza Rahmetullah kızı Tufitulova idi. Ol eğer Zülfet ağabey isen-sağ olsa, mene şuşu bugünkü kişisinde şuşu redaksiyada işleyen hizmetkarların iske alıp, onlarga rahmet sözlerini жеткирdi. Ol bu kişide Şoyan jurnalında işleyen hizmetkarlarga şulay alanda, onlar bilen araşkan aktif avtorlarga da rahmet sözlerini жеткирген булыр иде. Айрым алганда Сайма апа Ибрахимовалар, алда әйткән Роза апа Туфитуловалар, безнең белән бергә эшләгән Камил Кәримнәр, Вакиф Нуриевлар, Усман Сәләләр, Нияз Акмаллар, Аркай Зәйдуллалар, Атлас Гафиятовлар, Фават Хамидуллиннар һәм тагын бик күп шәхесләр эшләде яшьлегендә ул вакытта. Ул әйткәнемчә мәктәп иде. Zülfet abi менә шушы яшьлегендә эшләгән вакытларда Мәкерле Пси дигән беренче балалар операсының либреттосын язды. Ул аның өчен шуның көен язган Луиза Хәйретдиновага да рәхмәтләрен җиткергән булыр иде. Әгәр инде бу Камал театры белән элемтәсендә һәм шул вакытта Курчак театры белән дә элемтәсен ижади дуслыгы хакында әйтеп үтәр иде. Әлбәттә, ул Камал театрының Марсел Сәлимҗановларны, Фәрит Бикшәнтәевләргә дә рәхмәтләрен җиткергән булыр иде. Чөнки ул алар белән бик күп спектакльләрне куйган кеше, спектакльләрнең тәрҗемәләрен эшләгән кеше, чит илләрнең бөек шәхесләренең. Курчак театры белән бик актив эшләде. Роза Сәйетнур кызы Жапбаровага да, шулай ук режиссер Илдус Насиф улы Зиннуровка да рәхмәтләрен җиткергән булыр иде. Сүз бик озакка киткән булыр иде. Шаянның редакторы Рәшид Зәкиевка да җиткергән булыр иде. Чөнки ул гомеренең ахырына хәтле Шаян журналында эшләде. Мин аның исеменнән менә шушы кешеләргә рәхмәтләрен ирештерәм. Мин хәзер Туган тел дигән шигырь укырга уйлаган идем. Ләкин монда алмашка бер яшь артист килде, сүзне аңа бирәм. Bizning Arslan Sifatulli. Zülfet Tugan tel hakkında aşıgar üstlerinde ayda alsan adidir tel aşıgar üstlerinde ayda alsan adidir gözlerine yaşlar takılmaz. Tugan tel ele bulmaz. Son minuta üstlerinde ayda alsan annedir. Son minuta üstlerinde ayda alsan annedir. Gözlerine yaşlar takar. Tugan telin ana şuba. Kamal teatr artisti Rishad Ahmadullinni chaqiramiz. Rahim etiniz.
Нишләде бу йөрәк? Нәрсә булды? Бар дөньяга кинәт Нурлар тулды, Нигә бөтен дөнья якты шулай. Якты бәхетемне Таптым бугай, бар назларым сиңа, Гомерлеккә, бар язларым сиңа. гомерлеккә Күзләремнең нуры, Сиңа гына, сүзләремнең моңы. сиңа гына Бар дөньяга кинәт нурлар тулды Нишләде бу йөрәк? Нәрсә булды? Назларымны кичер Сыңардылар, Язларымны кичер сыңардылар, Күзләремне кичер сынмактылар, Сүзләремне кичер елаттылар. Буш булган өчен, Кулларымны, кушылмау өчен, юлларымны ашыккан өчен, Йылларымны, ашыккан өчен. уйларымны Барысын да кичер Яңа көліп Мин кичергән гафу Иткән кебек Кичер мине, кичер Шамил Зөлфәтнең яңа шигыре табылды. Күптән түгелне Яңа Гасыр каналының иртәнге тапшыруында әнә шундый хәбәр яңгырады. Әлеге хәбәрне тамашачыларга заманында Зөлфәт, Фаил Шафигуллин, Мөдәррис Әгъләмов, Харрас Аюпов кебек күренекле шәхесләребез белән аралашкан нәфис сүз устасы Розалия Зәкиева җиткерде. Розалия ханым биредә һәм без сезне сезгә бирәбез. Рәхмәт. Бексиген, Утлыбызлар. Бұл студент шағынан өзім білен үйрей тұрған китап «Талисман». Һәммәгездә дә бардыр. Айгөл белән безнең артистыбыз җырлап чыктылар. Мин ул җырны инде студент чагында гитарага курсташлар белән утырып, үзем көй чыгарып җырлый идем инде. «Талисман» димен, һәр вакыт үзем белән йөрде шушы китап. Гастрольләрдә, бураннарда, яңгырларда, кайда плиткалар, гитаралар, телевизорда, радиолар белән бергә янды, сумкада, Урта Азияларда, СССРның башка бик күп шәһәрләрендә, Чилидә, Германия, Австрия, Швециядә, Төркиядә булып кайткан китап бу, Утлыбызлар. Әгәр үзегез беләсез, бу җыентыкларда, беренче җыентыкларда абзый яшь, бөдрәш яшьле, зәңгәр күзле һәм бик күп йолдызлар турында шигырьләре. Берсендә шыгарам тулы һава йолдыз белән, берсендә шыгарам тулы күкләр йолдыз белән, телисең икән әйдә йолдызлар буйлап шыгырым атлап үтәргә ди. Менә шушы йолдызлар турында шигырьләрне җыеп, «Йолдыз нәмә» дигән шигъри музыкаль композиция төзедем радиода. Соңгы шигырь кирәк иде. Эпилог. Абзыйга килдем. Абзый белән шулай сөйләшмәйдем инде Мөнтәфир әпәмгә. Абзый, шедевр надо. Ди. Шушы иң азаттан шигырь язарга сорадым. Кадак-кадаклап куяргамы ди. Әйе, кадак-кадаклап куйдым. Хәтта китапта да язып куйганмын. Кадак-кадаклап куйдым. Шуны абзый утырды да бер төзәтми, бер сызмый язды да
Bulay sözlerden hareketi bulay etti de 10 iyun 1992 yıl deyip yazdı da ne dedi. Bu şiiri kompozisiya Yıldız Neme radioda ул атнаның иң яхшы тапшыруы дип танылды. Тик бер генә язмыш язсын Ходай. Балкыйм йолдыз булып күкләрдә. Кирәк икән әгәр синең өчен мин әзермен янып төшәргә. Ашиммен шаккыга таралып мин, шиксезлеккә китсен яктысы. Тын йөрәге дертләп куйсын килә. Дисен аңа галәм шаккысы. Сөю юлы, ышкан йолдыз юлы. Йолдыз ышар юлны кем сызган? Сөю сүзем күктән İner sima, gözlerini alma yıldızdan. Benim için yazılgan şeyler bir uydu görmeniz, bir ayak başım yazılgan. Alkışlar. Хушлашу. Жылыйсы Жыланма керек түгел Юқса бір егіттен Шалды бір ерек түгел Hem para bütün dünya utangan bizge pişle uşakta şitler utangan Azlar gibi kayıtsalar da Yazlar kayıtmaz kanattan Biz gülemez kanatları Dağıllardan Kanatkan Yanlış kanda Külgenimiz Yanmayganımız Külgenimiz Gidelim Hazırda gülüm kaplandı Gözyaşlarla utanır
Şair bulu üstüne olmana diyen jurnalist da, publitsist da, dramaturg da. Zülfet abi uzak yıllar Yaşayınçı gazetesinde hem ömrünün ahırına kadar Şayan jurnalında işledi. Kamal Teatrı bilen de tığız ilimde de buldu. Odaklı tiyatrımız sahnesinde, Zülfet tercümesinde Yolbasarlar, Biyuşi hem Tiskerege Avızlık diyen klasik eserler sahneştirildi. Bugün meşhur şairimizin Qurşaq teatrı bilen icadi dostluğu hakkında söz etmesek bizning taraftan dürüst amel bulmazdır. Hazır sahnege Ekiyat Qurşaq teatrı direktori Tataristan'ın at kazangan sanat işletmesi Roza Seyitnur kızı Jabbarovni chaqiramiz. Rahmat etiniz. Hürmetli zalda oturmuşlar. Zülfet bilen biz bir grupda okumasak da yazmış olay Kuşkan Kuresin olar grupsunda okuyduğun Müslim kızı Şire bilen biz birbirmedeş oturduk. Olar yoktaşlar olgaç ama okul elbette Zülfet bilen tanıştık. 67. yılda üniversitede biz İlham Abu Şakir'in Şakır'a bulduk. Milжинский klubunda İlham Abu'nun konserti var. Şeki Filarmoniyada ciddi yüzünü sunakça tülerge girek. Kuşkavlu 20 yüzüyle söyleşiriz dediler. Bir журналист bilen bardık da Hamamı, Vadim, вон с твоего университета пришли, ты же физфак закончил, dedi. Vadim Usmanov, мы пойдем только тогда, Ильхам, если нам дадут актовый зал, dedi. Актовый зал. Bu vakta говорили, dedi, lakin bizim komsomol sekreteri Volodya Yegorov, ondan Medeniyet Ministrliği oldu, Rossiyanın ulus zalını alıp verdi. Abdünkü birge kadar jır hemşirin kişisi oldu üniversitede. İlham abi birden bir 3. gün Taşpar Yuvanı'ndan güzel yeninde oynap yığladı. Studentlarga bağışlanğan yatmayıqlap, uyanırga vakit жетті деген жырны да taqtağa üze ulu bilen yazıp, studentlar bilen bu jırны öğretti. Hem anam bilen afişler ardından barğaç İlham abi studentlardan kimni көрüydük sözünüz bilen sahnede degəç bu Zülfet ne deydi. Zülfet'in o vakitte Tatar'ın Pushkin'in liberteleriydi. Burganı üç yanında ekip de gittiler. Müdüre şeşili, zenger güzlü. Eteler mi Stanislavski'yken abayanyeti talant deyim. Zülfet'te bu abayanyesi kömülü talant. Kudaydan dik bu bitirdirir yanıydı. Şundan sonra Qurşaq teatrında işley başlagaç. Biz ciddi yıl bu bilmede oturup Kilgenden soň Qozonda Tatar mektepleri bitken idi. Birden bir 35. mektep kalgan, minanın direktörü bilen Tatarça söyleşen bu mena Rusça cevap berek. Biz Çangiz Aytmatov'dan asırdan uzun bu gün eserin koyarga bulduk, onda bir legendini ko'targa bulduk, siz bizimiz bilesiz. Onda söz mankurtlar turunda bara, Aziya dağlarında her vakit yer için soğuşlar bara, hem asirlikka çıkan en güçlü yerlerini saylap alıp, onlarının başına diye şeyin kiyirterler de, onlarını kuyaşka taşlıyorlar. Hem kızıl kuyaş astında, onlarının başları şu kadar para batı şeş üsüp çıkıp, kısıp, onların yoğata turgan bula, hem onlar üzerinin etkenlerinde, yakınlarında bir gün de hatırlamiler. Hem şu
Манкорт, хуҗасын гына таный һәм әнисе аппак киемнәрдә далага улын эзләргә чыкканнан соң, ул ашарга китергән хуҗасын әйтә, менә ди, бер апа килде, ул менә ни дип әйтә ди, син аңа ашарма, әгәр ул килсә, аны атып үтер ди. Һәм ул ата да ана кушка әйләнеп очып китә. Ул шул кадәр тәнрегеч сюжетка корылган иде һәм Шыңгыз Айтматовның прозасы бары Зөлфәтнең шигырьләре белән генә шул кадәр bütün балаларның күңеленә үтеп кергәндер, чөнки ул спектакльне еламыйча карап булмый иде. Курчак аша тамашачыны елату искиткеч авыр. Курчак ул чөнки базарларда, русларда петрушка, французларда полишинель, англичаннарда панча һәм һәр халыкта да кемдә ул туган, ул шул базарларда частушкалар җырлый торган булган, көлә торган булган, җитешсезлекләрнең, кешеләрнең. Татарларда гомумән андый нәк петрушка кебек ул образ юк. Менә без хәзер шунбай дигән фестиваль үткәрәбез, исем бирдек һәм шундый персонаж ясадык. Һәм шуңа күрә Курчак аша менә шул кадәр балаларны елатуга Зөлфәтнең хезмәте бик зур иде монда. Бик күп артистлар аны карады, язучылар, Курчаклар бүген елаттылар диделәр. Менә вакытыбызны алып ике генә юл шигырен укый. Ул Зөлфәтнең шигыре белән башлана иде. Илдус Әхмәтҗанов Камал театрынан укый да аны һәм Казанганның мәетен алып керәләр. Иртәгәсе көнне кемнәр атлап узар? Без дөньяны атлап узган юлдан. Ком басмасмы безнең сукмакларны? Уйлан кеше, уйлан, уйлан, уйлан. Безнең оныкларның хәтерләрен капламасмы кара куе томан? Кояш бездән йөзен чирмәсме? Уйлан кеше, уйлан, уйлан, уйлан һәм башкалар. Бүтән спектакль Зөлфәтнең шигырьләре белән бергә Шыңгыз Айтматовның прозасы белән бара. Аннан соң ул безгә тагын 6 пьеса язды. Иң беренче бер Төркиянең Адан шәһәренең Ватрыккан шуглы Дөн дигән пьесасын ул Габдулла Тукайның Суанасы әсәренә нигезләп язган иде. Ул анда шулай зур уңыш белән узды. Шуны әйтеп тә китү җитәдер. Аннан без Төркиянең 7 иң зур шәһәрләренә чакырып алдык. Истанбул, Измир, Иске шәһәр һәм башкалар. Күрәсез, Москвада Шамсудинова музыка язган иде ул спектакльгә. Ул безнең театрның Төркиягә визит карточкасына әйләнгән иде. Менә ул да аның да вакыты булмагандыр. Гаиләсе дә бар, балалары да күп. Беләсезме, редакциядә эшли, ләкин менә аңа мөрәҗәгать итеп баргач, ул бүтән эшен ташлап безнең театрга пьесалар язды. Шуңа күрә әлбәттә без бик нык рәхмәтлебез Зөлфәткә. Без менә үзебезнең театрдан кичәсен үткәрдек инде. Чөнки безнең театр ике телдә дә эшли, татар теле дә без азрак эшлибез. Беләсезме, менә Зөлфәт дәрәҗәсендә язылган пьесалар җитми. Хәзерге балаларның таләпләре беләсез, менә тәтүлегенә без Рәфаил Зайдулланың Бүрҗилә дигән әйберен куйдык. Форсаттан файдаланып әйтәм. Залда язучылар күп утыралар. Без менә шундый пьесалар үтәбез. Зөлфәт тыныч чыкласын. Без бүген дә менә яңадан аның Айга Шулпан, Шулпан Айга Зөһрә дигән спектаклен яңарттык. Менә фестивальгә барабыз. Шуңа күрә нәрсә дип әйтим, бик зур рәхмәт Кирая ханым да, кызы Кадрия да һәр вакыт. Балалары да безнең театр нәрсә әйтсә дә ярдәм итәргә торалар. Бик зур рәхмәт. Әйдә без Зөлфәт абыйның гамле, мәгънәле сүзләренә янә бер игътибар итик. Казанда мин дөньяның иң гүзәл кешеләре белән яшәдем. Мин аларны яратып, сагынып уйланам. Гаеп итмәгез зинһар. Бераз хыялга чумып алдым әле. Мәшһүр шәхесләребезнең исемнәрен Казан урамнарына үзем биреп карыйм. Әйтик, Нәкый ага Исәнбәт һәм Хәсән ага Туфан исемнәре кушылган урамнар татар бистәсенең яки элекке Бишбалтаның соклангыч милли нәкыш белән бизәлгән агач йортлы тирәләренә килешеп торыр иде. Казан баласының бер азат баласы булса да, Нури ага Арслан җаны тәне белән аксөяк аристократ иде. Һәм аның истәлегенә Ирек мәйданы тирәсендәге берәр көяз урам төз булыр.
Җан дустым Фаил Шафигуллин исеме белән Казанның көнбатыш ягындагы урамны, театрыбыздан башланган урамны атап йөртер идем. Тукай, Сәйдәш, Урманчы, өчесе бергә милли театрыбыз каршында гүзәл сын хатирә булып балкып торсын иде. Сибгат Хәкимгә куе өянкеле Казан сулылар килешеп торачак. Саны китсәң бик күп сана булыр иде. Бу хакта сөйләүем һич тә юкка түгел. Шушы урыннарда уйланып йөргәндә халкыбызның улуг шәхесләре берәм-берәм күз алдыма килеп баса. Буш, мәгънәсез исем кушылган урамнар җитәрлек бит Казанда. Дөньядан киткән сокланды шәхесләребезнең рухлары белән сөйләшәм, киңәшәм. Нинди асыл затларны югалтты сәнгатебез. Соңгы 10 ел эчендә генә дә никадәр затларыбызны, шәхесләребезне югалттык. Мөдәррис Әгъләмовны, Зөлфәт абыйның үзен, Рәис Даутов белән Мәхсүм Хуҗинны, Наил Аюпов, Фәнис Яруллин, Шәүкәт Биктимеров, Туфан Миннуллин, Харрас Аюпов, Миркасим Госманов, Ирек Бахманов. Шөкер, Туфан Миннуллин исеме мәңгеләштерелә башлады. Алда әйтеп үткән исемнәрне дә инде мәңгеләштерү ягыннан кайгыртырга кирәктер. Киләчәктә Зөлфәт, Мөдәррис Әгъләм, Фаил Шафигуллин исемендәге урамнар да булсын иде. Татарстан урамындагы мәгълүм йортта Празат Исәнбәт, Рөстәм Яхин, Хәйдәр Бигичев кебек зур шәхесләребезгә мемориаль такталар куелды. Быел Алла бирса, әнә шундый истәлек тактасы Зөлфәт абый хөрмәтенә дә куелыр дип ышанып калабыз. Хәзер исә Зөлфәт абыйның кызы Хәдилә ханымны чакырабыз. Рәхим итегез. Хөрмәтле кунаклар, шигырь җине кагылган дусларыбыз, чын күңелдән сезгә әтиемнең иҗатын хөрмәтләп килгәнегез өчен тирән хөрмәтебезне белдерәбез. Гадәттә без гаиләбез белән җыелышып һәр юбилейда әтине сәхнәдән зур гаилә булып котлыйдырыйк. Бүген кызганычка каршы сәхнәдә таррак чыгып котлый алмыйбыз, ләкин зал тутырып бөтен туганнарыбыз утыра. Әниебез, Зөлфәтнең тормыш иптәше, Фаридәнең мама человек дип аталырдай Фирая ханым Маликова, әни бас күрсәтүгенә. Бүгенге көндә аңа бик нык терәк булып торучы гаилә дустыбыз Шаһин Рабби Мустафин Әтинең дәвамчылары, 3 абыем Азамат, Илһам, Фазыл, оныклар, яраткан киленебез Лариса Маликова, Симбикәнең җаваплы сәркатибе, безнең бик нык ярдәмче, бик нык рәхмәт аңа. Арабызда шулай ук әтинең бер туган энесе Ринал абый, аның дәвамчысы булып тора, Ринал абый бүлән бик алган. Һәм безнең өчен бик тә без мактанабыз ул вакыйга белән. Безнең гаиләбездә әнинең әтисе, безнең аксакал бабайыбыз 23 мартта 101 яшен тутырып килүче сугыш ветераны Мөбәрәков Салих Мөбәрәк улы да бар. Форсаттан файдаланып, зур гаиләбез исеменнән Мәдәният министрлыгына, Язучылар берлеге рәисе Данил әфәндегә, Ишле Лероннар гаиләсенә, яраткан шагыйребез Ләбиб Лерон һәм аның кызы бу кичәне алып баручы Айсылу Леронга, Фидания апага бик зур рәхмәт. Әтием Шытырманда Былбыл сайрый дип аталган шигырьгә мәдхия язган иде. Шул эсседә бик тирән фәлсәфи сүзләр бар. Алар бүгенге көндә дә бик актуаль. Хәзер берничә җөмләсен укып китәм,
сүзем кыска була. 1992 ел Зөлфәт. Шигырь ул миңа калса ургылып булганган җиһан өермәсеннән капшап табып алынып, камил тәртипкә салынган, һич ни какшатмас ритмга салынган, бердән-бер әһәнгә буйсындырылган мәҗүси кайнар сүзләр яңгырашы. Чын шигырь уен яки куен гына түгел. Шигырь назлы бишектә, яу артының сыртына салынган иярдә. Күңел чытырманыннан йолкып аралап алган кыргый шигыремне һәркемнең аңларын ышанып, күкрәк тутырып укый алырмынмы? Бит укыйсы килә, ишеттерәсе килә. Шигырь чытырманнан яңгыраган былбыл авазы. Күп кирәк түгел, аның кайчан сайраганын бел дә, таңгы чирәмгә чалкан төшеп, мең яшәгән имәнгә башыңны куеп, иртәнге алсу болытларга карый-карый тыңла да тыңла. Былбылның тамагы нинди эшләрдән тора? Аның сулыш этәрә торган диафрагмасы кайда? Әллә кайларга ишетелә торган саф тавышны барлыкка китерүче ярлары, нерв җепселәре кайда аның? Белмим һәм белергә дә теләмим. Су буендагы иртәнге тал төбеннән ят та тыңла. Артыгы кирәк түгел. Артыгын белсәм, гап-гади биологик конструкция булыр идем. Әгәр дә мәгәр шигырьнең кайчанрак языласын чамаласам, бер кая да чыкмыйча өйдә генә утырыр идем. Ә шигырьне ничек язарга икәнен дә белсәм, Тукайның үзен үнсез итәрдәй шигырьләрне том-том итеп язып ташлар идем. Андый серләрне белмим һәм мин шуның белән бәхетле дә. Минем шигырьне укыгач, кыз белән егет үбешә икән, яшәүнең мәгънәсе бар димәк. Минем шигырьне укыганнан соң кемдер бүтәнне сүгә икән, мин тәмук кисәве дип язган иде 92 елда. Әтинең сүзләренә ияреп шуны әйтмәкче булам. Бүгенге көндә, ыгы-зыгы заманада бөтен эшләрегезне кырыйга куеп, Казан үзәгенең шундый матур залларының берсенә татар шигыре тыңлар өчен җыелгансыз икән, бик сөенечле вакыйга. Димәк, татар шигърияте, татар мәдәнияте, шуның белән бергә Зөлфәт иҗаты, Зөлфәт поэзиясе, Зөлфәт шигърияте тагын киләчәге бик зур, бик өметле. Бик зур рәхмәт үзегезгә. Халкыбызның сөйкеле шагыйре Зөлфәтнең тууына 70 ел тулуга багышланган юбилей кичәсе шуның белән тәмам. Кичәдә күренекле җырчыларыбыз Римма Ибрахимова, Шамил Әхмәтҗанов, Рафаэль Сахадиев, Мирсәет Сунгатуллин, Фатыйма Имашева, Айгөл Бариева, Камал театр артистлары Рауль Шәрәфиев, Хәлим Җәләй, Ришат Әхмәдуллин катнашты. Сценарий авторы Ләбиб Лерон. Бу кичәне мин Айсылу Леронова бардым. Барыгызны да уйлаганнарыгыз, теләкләрегез кабул булсын, сәламәт яшәгез. Һәр яңа көн сезгә бары тик шатлык, куанычларны алып килсен. Амин, сау булыгыз. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.